Күпләрнең, бигрәк тә яшь кызларның бик тиз арада күңелләренә үтеп кергән яшь артист. Ул 1995 елның 4 маенда Балтач районы Иске Салаваш авылында туган. Ул автор башкаручы. Аның яраткан җыры юк, чөнки ул меломан. Ленар Яшин бүген бездә кунакта. Сәлам, Ленар. Хәерле көннәр барыгызга да сәләмнәрегез. Җырлар язганыңны беләм. Кайдан илһам аласың, ничек аласың? Илһам бар, Аллага шөкер. Даже әле кешегә язганда илһам әйбәтрәк тә килә. Вот үземә язганда инде язып, сызып атып бер 5 тапкыр үзгәртә аламдыр. Кешегә язарга миңа җиңелрәк. Сәхнәгә чыккач биләп алган дулкынлану хиссеннән ничек котылырга? Гомумән, синдә аны хисләр бармы? Курыкмыйм дисәм, наоборот, куркам дисәм, курыкмыйм. Чыгып сәхнәгә мин шулай мәсәлән, мин сәхнә алдыннан чыгарга нервничаетмим икән, була. Чыккач обязательно бер нәрсә була. Я сезон тожарым, я движение тожарым. Әгәр дә булыр микән дип чыгам икән, анда уже как бы все нормально. Энә, җеп, кайчы, үлчәү, тегү машинасы һәм дә инде тукымалар. Сез инде аңлап өлгергәнсездер. Без кием тіктіру салонында. Ленар Яшинның киләсе сәхнә костюмы нинди төстә, нинди стильдә, нинди тукмадан. Һәм гомумән ул нинди булачагын яшьләр тукталышы белеп, күреп һәм дә инде сайларга ярдәм итеп кайтты. Adım sayın vatılıb, yarar indi jiklər. Biz bit kişilər, bizning bit bar yüreklər. Мәңгелек түгелләр, син аны тыңла. Ни әйтәсен мин беләм, хатыра. Гафу ит мине иркәм. Киемнәр тіктергәндә нәрсәгә карыйсың иң беренче очракта? Әлбәттә, тукымаларны карап бетерәсе бар, сайлап бетерәсе бар. Минем уйлавымча, ул булачак ялтырап тора торган концертный костюм. Ленар Яшинның тормыштагы статусын 1 минутында юкка сарыф итмәскә дип әйтүе чынлыкта да дөрес булып чыкты. Казанның җиңү